Сәлам! Гаяз абый, гади математика сәхифәсе, менталь арифметика белән танышуны дәвам итәбез. Гади үрнәктән башлыйбыз. Безгә 3 санына 1 санын кушырга кирәк. Моның өчен бер җир төймәсен өскә күтәрәбез һәм безнең 4 җавабы килеп чыга. Ә ничек итеп 4 санына 3 санын кушып буласын? Игътибар итсәгез, безнең монда төймәләр калмады. Моның өчен безгә 5 саны ярдәм итәчәк. Искә төшереп китик әле. Безнең 5 саны ничек килеп чыга? Мәсәлән, 2-гә 3-не кушып, яисә 1-гә 4-не кушып. 4 санына 3 санны кушар өчен әйдәгез әле бер гади үрнәктә карап. Мәсәлән, сезгә кәнфит алырга кирәк. Сез кибеткә керәсез дә сорыйсыз, кәнфиттең бәясе ничә сум? Сезгә әйтәләр 3 сум. Ләкин сездә 3 сум юк. Сездә бар бары 5 сум. Әйтегез әле, 5 сумга 3 сумлык кәнфит алып буламы? Әлбәттә була. Сез сатучыга 5 сумны бирәсез, һәм әле ул сезгә 2 сумны кире кайтарырга тиеш. Киләсе үрнәктә карап китик. Мәсәлән, безгә 4 санына 4 санын кушарга кирәк ди. 4 санны абакуста җыябыз. Һәм аңа 4 санны кушар өчен без нәрсә эшлибез? Без 5 санын кушабыз да һәм 1 санын алабыз. 4-кә 4-не кушкач, безнең килеп чыга 8. Әйдәгез дәвам итик. Ә хәзер алу үрнәген карап үтәбез. Мәсәлән, 6-дан 4 санын алырга кирәк. 6 санын җыябыз. 4-не алыр өчен игътибар итсәгез, безнең аста 4 төймә юк. Шуңа күрә без 5 санын алабыз. Ләкин безнең 4 саны урынына 5 саны китте. Һәм без 1-не кире кайтарырга тиеш. 6-дан 4-не алгач, килеп чыга 2. Бүген без сезнең белән абакус ярдәмендә кушырга һәм алырга өйрәндек. Математиканы яратсагыз, математика да сезне яратачак. Лайк куегыз, каналга язылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.